Республикабызда татар шағиры Советлар Союзы геройы Муса Жәлилнең тууына 115 ел тулу уңайыннан чаралар дәвам итә. Алар 50-дән артык булыр дип көтелә. Шулай ук планлаштырылган чараларның кайберләре Татарстаннан тыш чит төбәкләрдә дә үтә. Мәгълүм булганча, Минзәлә районында зурлап инде 58-нче тапкыр Муса Жәлил истәлегенә багышлап, Отаным Татарстан газетасы тарафыннан гамәлгә куелган милли көрәш бәйгесе узды. Әлеге көрәш бәйрәменең иң күңелле мизгилләре турында хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов әзерләгән махсус репортажда. Минзәлә шәһәре Муса Жәлил исеме белән тыгыз бәйләнгән. Шәһәрдә шагыйрь хөрмәтенә аталган парк һәм урам бар. Педагогия көллияте дә аның исемен йөртә. Көллияттә ачылган музей да аңа багышланган. Шуңа күрә дә Муса Жәлил истәлегенә оештырылган милли көрәш бәйгесен Минзәләдә уздыру бик урынлы. Biraz гына тарихка күз салсак, беренче турнирда Сарман көрәшчеләре җиңеп чыккан. Аннан соң күчмә кубок Буага киткән, соңрак Чистайга барып җиткән. Әлегә кадәр рекорд исә Балтачта. Алар бу бәйгедә иң күп җиңү яулый алды. Айрым исемнәргә килгәндә Шаллы батыры Айрат Гыйлаев барысын да уздыра. Ул бу бәйгенең иң күп тапкырлар җиңгән батыры булып санала. Инде вафат булган Ильяс Галимов бәйге тарихына 9 мәртәбә уңышка ирешкән батыр булып кереп калды. Быелгы бәйгедә данлыклы көрәшченең истәлегенә махсус бүләк тә булдырылган. Ул көрәштә иң матур алым күрсәткән батырга биреләчәк. Менә кичә ачылыш тантанасы да булды. Бик күп былтырга караганда 100гә якын көрәшче артык килгән иде бу ярышларга. Һәм әйтергә кирәк, командалар саны дагы күбрәк булды, 50гә якын булды инде. Сынап торып, менә шушындый игътибар булу, менә тагын да менә төбәк бит инде читтәрәк шикелле булса да, ул бик күп командалар артыграк та килделәр. Яшьләр алалар көрәшергә тиеш. Без әйбәт кенә матур итеп, судья буларак яхшы гына результатны дөрес итеп чыгарырга. Шуның белән бөтенесен әйбәт кенә үткәреп алырга. Әлеге турнир соңгы елларда Казаннан читтә уздырыла башлады. Бу да ярышның төп үзенчәлекләреннән берсенә әверелде. Чөнки көрәш бәйгесе спорт чарасы гына түгел, бу татар көрәшен сөючеләрнең очрашу урыны булып та санала. Герой шагыйрь Муса Жәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган милли көрәш бәйгесенең быел Минзәләдә узуы очраклы түгел. Минзәлә шәһәре Муса Жәлил белән бик тыгыз бәйле. Әйтеп үтү урынлы булыр. Курсант шагыйрь Муса Жәлил Минзәләдә озак яшәмәсә дә, бик бай, бик нәтиҗәле, тулы канлы тормыш белән яшәгән. Жәлил Минзәләдә чыныгу үткән. Ул биредә дәһшәтле давылларда баш имәскә, кыенлыклар, хәтта үлем алдында да теш чүкмәскә өйрәнгән. Жәлилнең һәм аның көрәштәшләренең тиңдәшсез батырлыгын хәтердә яңартып тору яшьләребез күңелендә милли горурлык хисләрен ныгыту өчен кирәк. Мин bir яктан ялда итем, bir яктан борчылам да шушы көрәшкә килгәч. Шуңа күрә нидер рәхәтлек талам, шушы егетләрне шушы көләм кырыенда йөреп азарт талам. Тормышта һәр көрәшче бер-берсе белән яхшы танышлар. Алар инде келәмдә дә бик күп тапкырлар очрашкан, көч сынашкан егетләр, матур дустана булып яшиләр. Ләкин көрәш мәйданында һәрберсе җиңү өчен көрәште, очрашулар киеренке барды. Һәр үлчәмдәге көрәшчеләр дә батыр, бердән-бер булырга омтылдылар. Аңлашылмаучылык, киеренкелек туган сайын хөкемдарлар һәр алымны видеоязмалар аша тикшереп, ялгышлык хата җибәрмичә, дөреслекне өскә чыгарып һәр көрәшчегә бәя бирделәр. Җиңү җиңел генә бирелми шул. Кай вакытларда медицина хезмәткәрләренең дә ярдәме кирәк булды. Алар һәрчак уяу. Жанатарлар эчендә әлеге бәйгедә каннарны сыйыклатырлык мизгелләр күп булды. Мәйдан ду килде. Һәрберсе үзе яраткан көрәшченең җиңүен теләде, көч биреп торды. Ләкин көтмәгәндә кемдер ялгышлык җибәрә, ә көндәше шуны гына көтеп торгандай алымын төгәлләп тә куя. Ярышта шатлыклы мизгелләр дә күп булды. Һәр җиңүчене дуслары, төркемдәшләре күккә чийде. Ачылышлар белән бик матур оештырылган, бик матур. Даже үзебезнең район ярышларына алып кайта торган идеялар бар.
Менә әле яңадан ябылуны карарбыз, ансы тагын ничек булыр. Аңа күрә аннан менә театрларга кирдек инде монда килгән ки бик матур шагым. Борын-борыннан көрәшкәннәр бит инде. Менә минем абыйда көрәше шуннан омтылып, мин дә көрәшкә тартылдым инде. Көрәшкә генә килгәнем. 130дан югарыга. Беренче кругта Фәргать Файзуллиннан төшеп калдым. Авырак круглар. Бик әйбәт инде. Бу күптән көткән җиңү дигән шикелле драмадан соң кире кайтып җиңү икеләтә яхшы икән. Кәефне күтәрә җиңү бик рахат. Әлеге бәйгедә ел саен яңа чемпионнар чыкмана. Бу татар көрәшендә иң зур бәйге. Чөнки бар шундый кешеләр берничә тапкыр Татарстан чемпионатын оталар, Россия чемпионатын оталар, әмма Муса Җәлил турнирын оталмыйлар. Чөнки биредә татарның иң көчле көрәшләре җыела. Ел саен яңа батырлар чыкмана. Минзәлә оештыру дәрәҗәсен шул дәрәҗәгә күтәрде ки, менә киләсе бәйгене каршы алачак районга бик авыр булачак. Чөнки Минзәлә беренчедән Муса Җәлилнең эзләрен саклый торган төбәк. Алар оештырганда, менә шу ачылыш чарасынан тантана ясаганда анда исәпкә алганнар. Һәм бирдән чыккан күп кенә көрәшчеләр бар. Аларның да тарихын искә алганнар. Һәм менә шул көрәш тарихы, Муса Җәлилнең каһарманлык тарихын бергә кушкач, бик матур тантана килеп чыкты. Һәм ул теге шоу программы гына түгел, хәтерләрне яңарта торган тантана килеп чыкты. Шунысы белән истә калды. Менә әлеге көрәш бәйгесе инде. Татар халкының менә шуннан да уйлап куясың, менә монда бит инде 400-дән артык көрәшчеме. 400 алар бит инде һәрберсе әле район батырлары булып монда килгән көрәшче. Әле районнарда безнең күпме көрәшчеләребез, батырларыбыз үсеп киләме? Сынап торам. Менә гасырлар буе, 1000 еллар буе телебез дә исән калсын, динебез дә исән калсын, көрәшебез дә исән калсын иде. Мин бик шатмын, бик бәхетлемен үземнең Минзәләдә. Шушындый батырлар, лашыннар белән бергә шушы залда басып торуыма мин бик бәхетле. Абруйлы турнирны үзебездә үткәрүне бик шат кабул иттек. Моңа инде бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Менә Марат Гатовичка үзебезнең һәм дә инде үзебезнең районыбыз башлыгы бүгенге көндә менә 48 команданы каршы алып, 400-гә якын көрәшче бик матур аларга көрәш оештырып, аларның каршы алу бик күңелле булды. Үзебез өчен дә бик абруебыз күтәрелде Минзәлә. Ул инде үзебезнең борынгы шәһәр, без аны тагын күрсәттек Минзәләрнең булдыклылыгын. Хөкемдарлар һәр үлчәмдәге батырларны мәйдан уртасына чыгарып зурлап бүләкләделәр. Һәрберсенә аерым игътибар, һәрберсенә аерым ихтирам күрсәтелде. Медальләр, мактау кәгазьләре, бүләкләр. Иң-иңнәренә аерым мактау сүзләре яңгырады. Команда ярышында Әлмәтлеләр алдынгы булды. Кубок Әлмәткә китте. Данлыклы көрәшче Ильяс Галимов истәлегенә махсус бүләк тә үз иясен тапты. Иң матур көрәш алымы күрсәткән егет Кукмарадан Илсур Гыймалетдинов 60 килограммлы үлчәүдә көрәшкән батыр. Иң авыр үлчәмдәге батыр 174 килограммлы ул Сергей Павлик тумышы белән Ульянов шәһәреннән әлеге ярышта Зәй районы командасы өчен көрәште. Татар көрәшенең символы булган тәкә аңа бирелде. 58-нче Муса Җәлил истәлегенә багышланган милли көрәш тәмамланды. Минзәлә җирлегенә рәхмәт әйтеп, көрәшчеләр таралыштылар. Шын мәгънәсендә келәмдәге батырлык Муса Җәлил батырлыгына тиң булды. Фәннур Хәсәнов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.